Атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Үзара салым буенча референдум үтте. Катнашкан барлык халыкның 87%-тан артыгы әйе дип тавыш биргән. Ханнан бала улы, баладан ана улы. Иң күркәм бәйрәм әниләр көне якынлаша. 19 ноябрь көнне Саба районында үзара салым буенча җирле референдум үтте. Район үзәге байлар сабасында һәм Шәмәрдәндә авыл хуҗалыгы ярминкәләре оештырылды. Гөлшат Галиякбарова әзерләгән репортажга күз салыйк. Быел көзге ярминкәләрнең гадәттәгедән соңрак башлануын райондашларыбыз уңай бәяләделәр. Ярминкәгә барышлы яки кайтышлы сайлау участокларына кирип, җирле референдумда да катнаштылар. Ярминкәгә сату белән килүчеләрнең күбесе дә башта үз сайлау участокларында тавыш биргәннәр. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесе ашлык продуктлары белән сату итте. Быел игеннәрдән мул уңыш җыйнап алынгач, иркенләп сәүдә итә алабыз диялар. Без Юлбат хуҗалыгының Юлбат бүлекчәсеннән сатуга икмәк товарлар алып килдек. Бодай, арпа, солы, борчак, арыш һәм тарткан фураж. Ярминкәдә халык бик яратып йөри. Инде килүгә сырып алдылар. Икмәккә ихтыяҗ хайран икән инде. Димәк, халык маласырый дигән сүз. Арзанрак бәяләрне куйдык инде. Быел инде Аллага шөкер, һава торышлары уңай килеп, икмәкләребез мул булды. Сатырга продукциябыз бар. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы җитештергән товарларны сатучы Гүзәлия Шакирова иң беренчеләрдән булып үз товарын сатып бетерде. 1000 йомырканы күз ачып йомганчы алып та бетергәннәр. 1000 йомырканы без үзебездә бит Фәридә Мөхәммәтшин Фәридә безнең тавык белән итә. Тавыклары бар. Шуны йомырканы алып килдек без монда. Бер көнлек кенә свежий йомырканы иртәләп кирип, фермадан җыеп алып, шулай чыгып киттек. Без бүген ярминкәгә йомырка алып килдек һәм шулай дагы үрдәк алып килдек. Үрдәкнең 1 килограммы 220 сумнан иде, 3 кило үрдәкте 660 сумга саттык. Йомыркабызның 1 штугы 5 сумнан, дистәсе 50 сум. Товарларыбыз бетте, өйгә кайтырга җыенабыз. Рәхмәт сезгә, Саба халкына. Ярминкәдә һәр товар бик тиз үзенең сатып алучысын тапты. Район кулланучылар җәмгыяте төрле тәмтемнәре үзләре җитештергән азык-төлек продуктлары белән җәлеп итте. Ит, сөт, бал, ашлык, утын, пешен, саламның яхшысын, сыйфатлысын ярминкәгә килүчеләр сайлап алдылар. Чөнки ярминкәгә алып чыккан товар ул көндәшлеккә дә сәләтле булырга тиеш. Шәхси эшмәкәр Альберт Ганиев үзе җитештергән ит, колбаса продуктларын тәкъдим итте. Һәм аның товарын сатып алучылар бик ошатты. Аңа заказ бирү турында сөйләшеп китүчеләрдә шактый булды. Без бүген 2 төрле колбаса чыктык, инде говяжий, бараний и копченый домашний уткалар чыктык инде үрдәк. Алар бөтенесе сатылып бетте. Заказларга да шибез, менә бу ярмаркага килдек. Продукция сатылып бетте, Аллага шөкер. Тагын сорап килгән кешеләр дә булды инде, менә икенче елларында инде Алла бирсә күрәр итеп чыгара тырышабыз. Без күбрәк халыкка ярдәм күрсәтәбез дип әйтим инде, менә халык үз итләрен алып килә дә инде. Шулардан колбаса ясап бирәбез инде халыкка. Ярминкә барышы белән Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов та танышып чыкты. Ул референдум һәм ярминкә хакындагы фикерләре белән дә уртаклашты. Бүген республика буенча референдум көне. Ул инде актык елларда элан ителеп, зур эшләр эшләнә республика буенча да һәм үзебезнең районыбызда да халыкның үз күзлегеннән иң беренче нәрсә таләп ителә. Юлмы, шишмәме, зиратмы тәртипкә салу. Беренчедән әйтәсем килә республикабызның җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Бу әйберне уйлап чыгарудан да дөрестән дә кешенең үзенең күпмедер акчасын бу мәсьәләдә керткәннән соң акчасын үзенең кадерен зуррак и шул вакытта дәүләт үзенең тагын 4 өлеше белән керү, ул зур акчалар. Республика буенча 850 миллионнан артык бара. Быел ничек буладыр инде референдум бара. Халык төрлесе бар. Ул инде кабул иткән халыгыбыз һәрвакытны күпләтә, кемнеңдер тормышы һәм үзенең фикере төрлечә була. Һәрвакытны фикер ул уртача алынырга тиеш. Менә беренче тапкыр булган вакытта дөресен үзебез дә шанып бетмәгән идек. Бүген көннән инде зур эшләр эшләнә. Һәм ул үзебезгә, кемгәдер түгел. Республика буенча зур программаларыбыз инде сез аны бөтенегез ишетеп беләсез. Һәм инде үзебезнең прессада күренә. Менә ул 33
программаның қойсы районынан алсаң да, ол 25-тен 28-ден кем түгел ол программалар. Бұл программалардан сәркіргендеріне бүтін халық біле. Ол біріншіден тіп мәселе біздің бүгінгі юллар бітінде, уранларны яқтырту, су кіртулер, детсат мектеп ремонтлаулары, шул вақытта факларны, менә енді зур эш эшләнде быел. Бұл поликлиникаларда ремонтлар бара, үзебезнең бұл гортларда күбрәк булды инде, менә 18-нче елны инде тагын карарга уйлыйлар шул программа белән авыл хуҗалыгы районнарында да. Мен бүген халык инде шушы референдумга барганда үзебезнең районыбызда җитештерген продукцияны да алар якынрак кабул итәләр. Алар беләр нәрсәдән ничек булганын һәм аның сыйфатлыгын. Һәм bir tafır naşar işisi iken ikincisini bir kümde almıyor. Şu an için özümüzün yetiştirişi şu halkımız özünün produksiyası mına bugünkünde şu referandumlar baratıran halkla birden şu üzerine satılarını yetiştirdiler. Alarga biz rahmet. Gelecekte şu birge motor tatu yaşarga yazsın idi. Hem bulgandan ilgilen körge yazsın. Ярминкәгә килүчеләр үзләренә кирәк товарны да сайлап алдылар, референдумда да катнаштылар. Юк, менә ярминкә шулай соң башлангыч безгә бигрәк тә кулай булды. Чөнки без иң башта кирип референдумда үзебезнең тавышларыбызны биреп чыктык. Мондай ярминкәләр бик кирәк инде. Авыл кешесе үзенә кирәк әйберләрне ала, менә килеп тай ите алдык. Бик әйбәт. Сөт бар, йомырка бар. Кемгә нәрсә кирәк шулай берне ала. Үзебезгә кирәк bütün әйберләрне дә алдык. Бик күңелле, кеше дә бик күп йөри. Кеше үзенә нәрсә кирәк шуны ала. Монда ярминкәләр авыл кешесенә бик кирәк дип саныйбыз без. Шул кадәр бай, шундый матур итеп урнашканнар тизелеп, мин ат ите дә алдым әзрәк, авыз итәргә инде. Ондан соң инде сыер ите дә алдым. Сыер алдым. Кыяфәтләре бик матур булгач инде тәмнеләр дип уйлыйм инде. Бик зур рәхмәт моны оештырган кешегә. Сайлап та чыктым. Аллага шөкер, бик ризамын. Асфальтлар җәйделәр урамга. Bütün нәрсәдән риза, безнең янындагы шишмәне дә матурлап куйдылар әле. Аллага шөкер, җәннәттә яшибез, рәхмәт. Район җитәкчеләренә дә рәхмәт, bütün кешегә рәхмәт, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, барысына да рәхмәт. Район мәдәният йортында 24-82 номерлы участок исә референдумда катнашучыларны кабул итте. 2013 елдан башлап үткәрелә торган үзара салым буенча референдумның нәтиҗәләре дә халыкның үз күз алдында. Халыктан җыелган 1 сум акчага хөкүмәт 4 сум акча исти. Әлеге акчага авыл халкын борчыган төрле социаль проблемалар хәл ителә. Референдумда катнашырга килүчеләр кулына алган бюллетендә дә башкарыласы эшләр төгәл күрсәтелгән иде. Участок сайлау комиссияләре 20 сәгатькә кадәр эшләде. Безнең 24-82 номерлы сайлау участогы. Бүген сайлау шушы иртәнге җыйда ишкан төстә ачылып китте. Халык актив килә. Безнең инде монда бөтенесе 1344 сайлаучы бар. Инде сәгать 9-ларга халыкның где-то 15% 200ләп кеше килгән иде. Халык әле менә ярминкәләр дә узу сәбәпле шуңа дагы бергә бөтенесенә бергә оешыбрак 9-дан соңрак көтелә инде халыкның күбрәк килү вакыты. Үзара салым буенча референдум нәтиҗәләренә килсәк, референдумда катнашкан барлык халыкның 87%-тан артыгы әйе дип тавыш бирде. Узган Атнада район мәдәният йортында 2017 елда басу кырларда армый-талмый хезмәт куйган игенчеләрне хөрмәтләү тантанасы булып үтте. Бәйрәмнең күңелле мизгелләрен Әлфия Мөбәрәкова материалы яңартыр. Ел сайын басулардан иген икмәкне җыеп алгач, кырлар бушап калгач, игенче механизаторларыбызны тәбрикләү тантаналары үткәрелә. Ул көнне дә Саба мәдәният йортына игенчелек өлкәсендә югары уңышларга ирешкән игенчеләребез чакырылган иде. Икмәк үстерүче игенче механизаторларыбызны иң элек мактаулы хезмәтләре белән Саба муниципаль районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин тәбрикләде. Төп байлык узган һәм җитештерүче ганага ул безнең басу кырларыбыз. Юкка гына җир анабыз дип әйтмибез. Нинди генә шартларда булсак да, һәр хуҗалыкта төшле культуралар дигү, тотрыклы уңыш үстерергә һәм һәрбер игенче механизатор белгеч үзенең лаеклы өлешен кертергә әзер булырга тиеш.
район хакимияты башлыгы Миниханов Раис Нургалевичка, район башкарма комитетына, игенче механизаторларга кызыксындыруу, ярыш шартлары булдырып, һәр даим булган проблемаларны хәл итүдә ярдәмнәр өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле иптәшләр, бүгенге сәхнәдә иң алдынгы игенче механизаторларыбызның исем фамилияләре, эш нәтиҗәләре әйтелеп яңгыраячак. Барлык башкарган эшләребез бергә бердәм рәвештә алдынгы уңган булган хезмәткәрләребез, белгеч җитәкчеләрнең уртак тырышлыгы. Бүгенге тантанада тирән рәхмәт хисләре белән районыбызның барлык игенчеләрен, хөрмәтле ветераннарыбызны чын күңелдән тәбрик итәм. Барчабызга исәнлек, саулык һәм мул уңышлар һәрвакыт юлдаш булсын. Әлеге зур тантанага Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Тәлгать Тахирҗанов та килгән иде. Алар сәхнәгә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Минниханов белән бергә күтәрелделәр. Икесе бергә залда утыручы игенчеләребезгә иң изге теләкләрен һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Аннары быелгы уракта иң зур уңышларга ирешкән хезмәт алдынгыларын сәхнәгә чакыра башладылар. Саба җәмгыяте агрономы Дамир Мөхәммәтҗанов һәм Туган як җәмгыяте тракторчысы Мәгъсүм Фәхретдиновлар Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Бөтен Россия кырлар көне дип исемләнгән эшлекле чараны әзерләүдә һәм оештыруда актив катнашканнары өчен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Минниханов, Саба җәмгыяте җитәкчесе Зиннур Дәүлиев, Мәрдин агрофирмасы җитәкчесе Әскәр Фатиховлар рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Шулай ук әлеге тантанада Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнүчеләр дә шактый иде. Хезмәт ветераннарын тәбрикләү, яшь механизаторларны олы хезмәт юлына хәйр фатиха белән озату мизгелләренең дә шаһиты булдык без. Илләр имин, еллар тыныч булсын, басуларда иген күкрәп үссен дип җырладык җырларда. Ә соңыннан игенчеләребез Салават Фәтхетдинов концертын карап кинәнде. Ноябрьнең соңгы якшәмбесе әниләр көне, ул Рәсәй президентының 1998 елның 30 гыйнварында чыккан указы нигезендә билгеләп үтелә. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Минниханов та әниләргә карата җылы сүзен, теләкләрен җиткерде. Кадерле әниләр, рөхсәт сезне тәбрикләп китерергә көтеп алган иң олы бәйрәм әниләр бәйрәме. Әнидән кадерле кеше юк. Дөньяга без әниләрдән башка беренче читтә килә алмадык. Һәм инде бүгенге тормышта кемне алсаң да иң кадерлесе ул әни. Әни өчен дә без бөтенебез дә иң кадерле кешебез. Без нинди булсак та әнигә без иң кадерле бала. Әниләребез төп вазифаларын үтәүдән башка тормышта да үзләренең вазифаларын үтәп, безнең матур тормыш булсын өчен тырышлыклары аркасында без шундый матур тормышта яшибез. Әниләребезне һәрвакытны кадерләргә һәм күп вакыт аларга игътибар булдырырга була, шуны хәтле булдырырга. Әниләребез әле ул безнең үз балаларын гына түгел, балаларының балаларын да жан тәне белән яратып, һәм нинди ярдәм итә ала, нинди белем бирә ала, шундый ук якын итеп, үз баласын якын итеп, балаларын да якын итә. Әниләр тормышта төрле чак була, нинди генә авырлык булсын, иң беренчедән алар безнең һәрвакытны ярдәм кулын сузучы. Һәм инде без нинди генә авырлыкта булсак та иң беренче әйтәбез әни дип. Һәм Ходай сакласын дибез. Рәхәт тормышка булган вакытта да әнине онытырга ярамый. Һәм Худайны да. Дөнья шулай итеп яралган, әнине биргән, әни безне дөньяга китергән. Без әниләрне яратып күпме аларга яхшылык эшли алабыз, шулай яхшылык эшләп, кадерләп киләчәктә тормыш итәргә язсаны. Кадерле әниләр, сезгә озын гомер, исәнлек, саулык. Нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын, балаларның игелеген күрергә язсын. Һәм шушы
әниләр бәйрәме көн сайын бәйрәм була күрсен сезгә. Рәхмәт сезнең шундый булуыгызга, киләчәктә дә матур тормышта балаларның игелеген күреп, сез урланып яшәргә ясын әни дип үзегезне. Рәхмәт сезгә бөтенесе өчен. Бу атнада Шәмәрдән бистәсендә яшәүче Ыркыя Абдуллина 90 яшьлек юбилейын каршы алды. Әбине котларга халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев, социаль хезмәткәрләр килгән иде. Ыркыя әби 3 катлы йортның бер бүлмәле фатирында үз көенә гомер кичерә. Туган көне документларда 20 ноябрьдә диелсә дә, әни сөйләгәннәрдән яхшы хәтерлим. Мин чынлыкта май аенда дөньяга килгәнмен ди юбиляр. Майның 20-сендә Жұмға кім болған, озан әйткен вақытта туғанмын. Бейгізін ғұмырлы болыр енді бұл деген тұттырған кіші. Яшьтәшләре сыман аның да гомере эшләп, барлык авырлыкларны күреп үтә. Сугыш елларыннан калган хатирәләр Ыркыя әби хәтерендә хәзер дә саклана әле. Үгез, ат җигеп, көнне төнне күрми хезмәт куюлар, ачлык, ялангачлык кебек тормышның ачы сынаулары исән кеше өчен мәңге онытылмый. Шәмәрдәндә без Собадан 5 хатын, 5 кыз, безнең инде яшьләр 13 яшимез ул чагында Симәнәгә менә җирдек, Симәнәгә менәдер ит. Шабата белән шул менгәндә шабатаның мыеклары чыгып бетәдер ит, төшкәндә салып атып, бызлы карлы сукмактан төшәдерик. Нигә сабага, ашык чәчәсе битсәм Симәнәгә. Менә шуннан җиреп шушында ниттем инде мин. Аннан соң мені җибәрделәр, нигә Шуашига безне, 4 кызны. Алар берсе дә юк үлделәр хәзер. Капшык сугарга өйрәндек. Кап сугарга монда жүкә гачы салып, урман кырыенда жүкә чыгаралар. Әнә шуның нин Шабатага нитәләр. Шабата ясыйлар бабайлар. Шунда шулайтып нидән директоргачыннан мен инде ниттем. Монда Шәмәрдәнгә тагын эш белән шулча эш бел уенча инде эшкә инде задание белән инде бу. Нәрәт белән колхозга. Шайтып менгән җирдә монда калдым мин. Армия сафыннан кайткан Гафиулла аби белән гаилә корып, бер ул тәрбияләп үстергәннәр. Иренең вафатына бу ел 10 ел тулган. Улы Рафаил Шәмәрдәндә үз гаиләсе белән гомер кичерә. Ыркыя әби эш оныгына яраткан әби. Социаль хезмәткәрләр дә һәрвакыт әби янәшәсендә аңа ярдәм итеп торалар. Идәге чисталык, табындагы сый-нигъмәт аларның тырышлыгы. Бүгенге мен работник, соцработник беркеттек. Аллага шөкер. Бик күп еллар инде. Мен шул медработник, соцработниклар өстеннән эшләүче специалист Нурмиева Розалия. Зарланып барганым юк бит сиңа. Әйткәнем юк бит бер нәрсә дә. Медработника Владимирова Резеда, соцработника Абросимова Люба. Аларның аралары бик тату эшлиләр. Бик күп еллар. Үз сәгатьләрендә киләләр, үз сәгатьләрендә китәләр дигән шикелле, алар сәгать санап тормыйлар. Бик тату эшлиләр. Эшне бу минеке түгел, бу синеке түгел дип алар бүлешеп эшләмиләр. Медработникта Ыркыя апа, үзе дә алар белән уртак тел таба белә. Аллага шөкер. Аларның работникларның медработникның 12 кешесе, соцработникның 6 кешесе, 7 кешесе булуына карамастан, алар үз вакытларында килеп, үз эшләрен бик канәгатьләнерлек итеп, әби канәгатьләнерлек итеп эшлиләр. Аллага шөкер шулай. Жаловаться иткәне юк, зарланганы юк. Колхозда тимер юл ашханәсендә лаеклы ялга чыкканчы озак еллар даруханәдә эшли ул. Тормышта бар да була. Гаиләдә ирне хөрмәт итәргә, эштә хезмәтне сөяргә кирәк дигән фикерне алга сөреп яши. Озын гомерле булыгыз, эштән курыкмагыз. Кеше белән әшәкләшергә тырышмагыз. Тормышыгызда үзегез бер-берегезне көйләрлек җай табыгыз. Менә шулай булса була. Шулай булса яшисең.
Саба Дулкыннары радиосы инде менә 17 ел район халкына рухи азык бүләк итә. Шул еллар эчендә коллективта эшләүче егет-кызлар авылларда, район үзәгендә бик күп очрашу бәйрәмнәр оештырып үзенең тыңлаучылары белән якыннан танышты. Бу атнада бер төркем радио тыңлаучы абый-апаларыбыз күчтәнәчләрен күтәреп Саба Дулкыннары телерадио компаниясына үзләре килеп керде. Максат көндә сөйләп торучы радиода эшләүчеләр белән генә түгел, радиодан тавышларын гына ишетеп белгән тыңлаучыларның үзләре белән дә танышу иде. Сүздә юк, Саба Дулкыннары радиосында бик күп төрдә тапшырулар эфирда дөнья күрә. Интерактив аралашуга корылганнар исә аеруча популяр. Табышмаклар иленә сәяхәт, белгәнен сөйләр һәм башка шундый тапшыруларда радио тыңлаучылар бик теләп катнаша. Нигездә олы яшьтәгеләр якын итә уеннарны. Байлар сабасында яшәүче Зөфәр абый Вәлмиев, мәсәлән, бер төркем тыңлаучыларны табышмакчылар дип тә атый. Һәм бу радио тыңлаучыларның үзара очрашуы да аның инициативасы. Чакырган өчен бик зур рәхмәт. Әлфия таныштырды бөтен мероприятиеләр белән. Мин үзем 13 елдан бирле Нәүрүз ансамблендә җырлап йөрдем. Шул вакытта шигырьләр иҗат иттем, шигырьләр сөйләдем, юмористик шигырьләр да сөйләдем. Менә хәзер сезгә Илфат Газизановның бер шигырен сөйләп китим әле. Изгелекләр эшләсен дип Ходай, гомер биргән җирдә кешегә, яшигәле мәңге тап төшермәй, кеше дигән бик исемгә. Гомер китабының һәрбер битен гүзәл эшләр генә бизәсен, кылган гамәл тигезгелек булып, калсын әле җирдә бездән соң. Килешмәгән ямсыз сүзләр белән бер-беребезнең кайфын җибәрмәйк, җылы йомшак назлы иркә сүзгә һәр күңелдә урын җитәрлек. Онытмайык шуны кайчагында. Бер җылы сүз җитә кешегә, күңеле изгелектә булганнарның гөрләп бара һәммә эшедә. Иштуган бистәсеннән Хәлил агый Мортазин, Измәдән Мәдинә апа Исламова, Иләбәрдән Әлфинур апа Әхтәмова, бөтенесен бергә җыеп алып килүче югары утардан Гүзәлия апа Бәшәрова һәм Шикша авылыннан Рәмзия апа Мәхмүтова, әле бер-берсен күреп белмәгән килеш телефон аша сөйләшеп кенә аралашкан кешеләр, хәзер менә бер-берсе белән очрашып, якын туганнарыдай күреп, Саба Дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова белән биредә эшләүче егет-кызлар белән дә бик теләп әңгәмә кордылар. Үзләренең фикерләре белән уртаклаштылар, тәкъдимнәрен җиткерделәр. Телерадио компания эшчәнлеге белән таныштылар. Шалтыратып торам, тагы менә каплап булса әйтәм, кешегә менә шалтыратып сәлам җибәрү үзе тагайда бер садака ул. Кеше чакырып сиңа сәлам әйтәйк, менә шулай сәлам дип, исемен белмәсәң дә менә мин әйтәм бит. Кемдер истә барсасына сәлам, саулыклы сәлам әйтә, йөрәгеңә җылылык киреп китә. Радионың шул сәбәте ул кешегә менә җирактан бер сәлам әйтсәләр дә күңел булып китә ул. Бик матур эшләшәсе. Радио шуннан да кеше тормышында инде ул бик зур роль уйный. Без яшь вакыттан, бала чактан радио тыңлап үстек. Мәктәптә эшләгән вакытта Әлфия килеп үзенең магнитофонына яздырып укучыларның чыгышларын алып китә иде. Иртүк сәгать 5-тән торып сөйли иде шуны. Инде менә хәзер бөтен шартлар тудырылган бит инде радио эчендә, телевидение эчендә, башка районнарга баргач та бик без инде горурланып сөйлибез. Аллаһның рәхмәте яусын. Исән сау эшләгез, барыгыз сау сәламәт булыгыз. Аллаһ Тәгалә рәхмәтеннән ташламасын, бәхетле булыгыз. Абый-апалар төрлесе төрле җирдә эшләп лаеклы ялга чыккан, төрле һөнәр кешеләре. Балалары, оныклары хөрмәтендә яшәүчеләр, радио аларны берләштерүче. Якынлашып килүче әниләр көнендә бу очрашу тагын да бер матур мизгел булды. Хөрмәтле тыңлаучы хатын-кызларыбыз үзләре ана, күңелләрендә үз әниләре аларга булган хөрмәт. Якынлашып килүче әниләр көне белән барлык әниләрне дә бәйрәм белән котлап, балаларының игелекле, ярдәмчел, михербанлы һәм әни сарылы булып, һәр вакыт әниләрен истә тотып, яшәүләрен теләп калам. Һәр кемгә дә үз әнисе якын булган кебек, миңа да үз әнием бик якын. Үземнең әнием 74 яшендә инде вафат. Әнинең зәңгәр һаваларның иксез-чиксез киңлеге дәген, океан елгаларның тирән күңеле дәген әниләр йөрәгендә, әниләр йөзендә бит, әниләрнең күзләрендә, әниләрнең һәрбер әйткән киңәшләре йомшак кына исән сау кайттыңмы балам дип әйтүе синең бар шатлык, синең бар бер шул мәшәкатьләреңне бетерә дә куя. Инде син шундый шатлыклы мизгелләр кичереп, аның иң башына сыенасың. Бу үзе бик зур бәхет бит.
Әниләр көне якынлашу уңайыннан барлык әниләрне дәген шушы матур, күркәм бәйрәм әниләр көне белән тәбрик итәсем килә. Иманлы булсын балалар, тыныч булсын әниләр. Уйларым хат яза башласа, күңелләрем әй шатлана, җырларыңның моңы, күзләреңнең нуры, йөрәгемдә минем саклана. Яннарыңа сагынып кайттым, бәпкә үләннәрен сыйпадым. Алсуланып пешкән тәмтемнарың, тәмле шәйләр белән сыйландым. Шәшәк атып утырсын тәрәс төбегелләрең, татлы чишмә суыннан кайнап торсын шәйләрең. Эй әнкәем, телим сиңа, хәерле булсын гомерләрең. Болын шәшкәләрнең матурлыгы күчкән әнием күзләреңә, тормыш тулкынына бер дә бирешмисең, керсәң дә син гомер күзләреңә. Шәшәк атып утырсын тәрәс төбегелләрең, татлы чишмә суыннан кайнап торсын шәйләрең. Эй әнкәем, телим сиңа, хәерле булсын гомерләрең. Мин үзем дә 3 бала тәрбияләп үстердем, 2 кыз, 1 малай. Biz özümüz 8 bala üstük. Әни инде ул сугыш инвалиды булып, әти инде сугыш инвалиды, аяксыз булып кайтты. Bütün авыр эшләрдә әни җилкәсендә булды. 4 малай, 4 кыз үстек. Хәзергә 7 без исән, беребез арабыздан китте инде. Әниләрнең хәзер инде уйлап торасың да, әниләрне теге яшь вакытта белеп бетермисең. Олыгайгач, аларның нинди кадерле олы кеше икәнен аңлыйсың икән инде. Менә балаларга шул әниләрнең кадерен белсеннәр, әниләрен рәнҗетмәсеннәр, әниләргә игътибарлы булсыннар. Әни ул бер генә. Очрашуга килгән радио тыңлаучыларыбыз исә үзләренең хис кичерешләрен туры эфирда Саба дулкыннары радиосында чыгыш ясап та белдерделәр. Атна информацион программасы кысаларында чираттагы сюжет реклама хукукында булачак. Россия Федерациясы территориясында бушлай медицина хезмәтеннән файдалану өчен пациент теге яки бу медицина учреждениесында иминиятләштерү полисын күрсәтергә тиеш. Полис булмаган яки аның яраклылык вакыты чыккан очракта авыру ашыгыч медицина ярдәменә генә өмет итә ала. Медицина иминиятләштерү полисыннан файдаланучы тагын нәрсә турында белергә тиеш. Бу хакта безгә Акбарс иминият төркеменең Саба филиалы директоры Рафаил Гомаров сөйләр. Паспорт кебу медицина полисы һәр вакыт үзең белән йөрергә тиеш. Полис хуҗасы пациент хукукларын дигән понятиене белергә тиеш. Ул рәсми рәвештә теркәлгән кагыйдәләр һәм шул нигездә медицина учреждениеләре үзләренә беркетелгән пациентларны кабул итәргә тиеш. Әгәр дә инде ул кагыйдәләр бозыла икән, пациентлар безгә мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук тәүлек буе эшли торган телефон бесплатный горячий линияга шалтыраталар. Шулай ук районыбызда яшәүче халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Күбегез бүгенге көндә 2011 елның 1 маена хәтлек алыштырган менә шушындый иске рәвештә полислар белән файдалана. Бу полисларны срочно алыштырырга кирәк, менә шушындый электронный вариант. Чөнки медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать иткәндә проблемалар килеп чыгарга может. Андый проблемалар килеп чыкмас өчен тизрәк безгә килүегезне сорыйм сездән. Акбарс иминият төркеме хәзер районыбызда яшәүчеләр өчен «Окей, доктор» дип исемләнгән телевизион медицина сервисында тәкъдим итә. Бөтен республика буенча соралучы бу яңа төр хезмәт табиб белән көндәлек элемтәдә булуына, билгеле бер табиб белгечләр белән аралаша алу мөмкинлеген тәэмин итә. Телефон аша яки видео аралашу ярдәмендә пациент шикләнмәгән күләмдә табиб киңәшләрен, консультацияләр ала ала. «Окей, доктор» телевизион медицина хезмәте гади дә уңайлы да. Мин тәҗрибәле табиб буларак «Окей, доктор» медицина хезмәтен үзенчәлекле, уникаль һәм һәр кешегә дә кирәкле хезмәт дип атасым килә. Һәр районда яшәгән һәрбер кеше үзенә кирәкле табибка язылып, сәламәтлегенә кагылышлы проблемаларны хәл итәргә кирәкле консультациялар алырга мөмкин. Бу бик тә уңайлы. Еш кына авыру кешегә ниндидер бер гади генә мәсьәләне хәл итер өчен дә үзәк шифаханәгә үзенең табибына барырга туры килә. Әлбәттә инде язылган, язылу вакыты, чират тору, кайтырга, китергә сарыф ителгән вакытны исәпкә алганда, «Окей, доктор» телемедицина хезмәте кулайрак вариант булып чыга. Идән чыкмый гына телефоннан яисә видео элемтә ярдәмендә табиб белән аралашып була. Ул сезгә нинди анализлар бирергә кирәк, нинди тикшеренүләр узарга кирәклеге турында үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. «Окей, доктор» медицина хезмәте тиздә, уңайлы да. Мин моны бөтен кешегә киңәш итәм. «Окей, доктор» заман медицинаның бүгенге һәм киләчәге.
Акбарс именият төркеме Татарстан Республикасында бу проектны беренче булып тормышка ашырганга бик бәхетле. Шулай ук әйтәсе килә, районыбыздагы эшмәкәрләргә, малый һәм средний бизнеста эшләүчеләргә АБС бизнес дигән яңа страховой продукт барлыкка килде. Якыннарыгызны саклагыз, безгә килегез. Сәламәтлек һәм милкәтегезне саклауда без сезгә булышырбыз. Окей доктор сервисы түләүле хезмәт, аның өчен 1 елга абонемент сатып алырга мөмкин. Елның һәр чорында янгын куркынычсызлыгын профилактиклау мөһим мәсьәлә булып кала. Кышкы чорга аяк басканда, ягу сезоны барганда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен кабат искә төшерергә кирәк. Бу темага сөйләшер өчен без студиябезгә Саба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллина чакырдык. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Дөрестән дә ягу сезоны башлангач, бу мәсьәләгә куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәвенә игътибар Айрушан игътибар итәргә кирәк инде. Мәсәлән, мишләрнең төзеклеген карап торырга инде, газ плитәләре шулай ук игътибар салдырмаска, шулай ук электр приборларда куллана башлыйлар җылытыр өчен. Шушы приборлар белән кулланганда инде безгә барыбызга дагын игътибарны көчәйтеп, аларның төзеклеген, мәсәлән, мишләрнең мурҗаларын чистартып торырга кирәк инде. Шулай ук чорма өлешендәге дымоходлар дип әйтәбез, аларның төзеклеген вакытында ярыклар булса сылап, агартып торырга кирәк инде. Шулай ук миш авызында 50-ге 70 сантиметрдан да ким булмаган калай, тимер калай куелырга тиеш инде. Төшкән күмерләр идәнгә төшмәсен өчен, ләкмәсен өчен кызган күмерләр инде. Шулай ук мишләрне стеналардан ким дигәндә 25 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Миштән түшәмгә хәтле шулай 38 сантиметрдан да ким булмаска тиеш инде. Тагын өстәп әйтерем шунсын, чорма өлешен урамга хәтле дымоходны инде кирпичтән эшләп, сылап, агартып куярга кирәк. Чөнки менә узган елгы үткән янгыннарның күбесе шул причина белән дип әйтик инде, шуннан чыккан янгын чираклары күп булды инде. Урам ягына чыккач инде, анда тимер куясызмы, алюмин куясызмы, нәрсә куйсагыз да була инде. Шулай ук инде менә электр приборларын тоже күз алдында тотырга кирәк. Урамга чыгып киткәндә, өйләрдән чыгып киткәндә кирәкмәс нәрсәне сүндереп чыгып китерә кирәк инде. Кышкы чорда шулай ук малайлар ягыла, мунчалар ягыла. Менә шушы мишләренә инде бигрәк тә айрыша игътибарлы булуыгыз сорала. Биргән мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт. Янгыннарны булдырмас өчен кагыйдәләрне саклап яшик. Районыбыз спортчылары уңышлары белән сөендерүне дәвам итә. 18 октябрьдән 8 ноябрьгә кадәр Кырымдагы Артек халыкара балалар үзәгендә узган 3нче хезмәткә һәм оборонага әзер бул Бөтен Россия физик культура спорт фестивалендә Россия субъектыннан яшь спортчылар катнашты. Татарстанның җыелма командасы составында Саба гимназиясенең 8 сыйныф укучысы Ләйсән Бурханова да бар иде. Тулырак алдагы сюжетта. Спортка мәхәббәт кайчан барлыкка килә дигән сорауга Ләйсән бала вакытта дип җавап бирә. Ул спортның һәр төрен якын күрә һәм үзен барысында да сынап карарга тели. ГТОны сайлавы да шуның белән бәйле күрәсең. Мин ГТОны бик яратам, катнашам. Һәрбер республика күләм ГТО булганда без Саба районы белән гел катнашырга тырышабыз инде. ГТО төрендә үзенең һәрбер һөнәрдә сынап карарга була. Мин үзем бик йөгерүне яратам. Анда йөзү, пресс, отжимание, пневматик мылтыктан атулар бар инде. Мин спортны кичкенәдән яратам. Гаилә белән кичләрен без спортзалга йөридек, бадминтон, баскетбол, волейбол уйныйдык инде. Фестивальдә катнашучы 700-гә якын укучы спорт иҗади осталык, белемлелектә дә көч сынашкан. Ләйсән барысына да өлгерергә тырышып яши. Көндез дәресләрдә һәр фәнне тирәндән үзләштерсә, кичке вакытының берникадәр өлешен ул спортка багышлый. Ул яхшы күрсәткечләргә ирешергә ярдәм итүче, гимназияне алдынгы рәтләргә чыгаручы укучыларның берсе ди куратор Фидан Хафизов. Менә бер ел ул безнең барып кайтты президентский состязаниягә. Саба гимназиясы сборной командасы белән. Алар республикада алар беренче урын. Монда шул Ләйсәннең хезмәте бик зур, чөнки спорттыр, анда спорт кан түгел, анда теориядә өйрәнергә кирәк.
физик мөмкинлекләрне белергә кирәк, физкультура буенча сорауларга җавап бирергә кирәк, шул вакытта олимпиада историясын белергә кирәк. Шул вакыттан әләйсәм безнең инде моны һәрчак уңышлы итеп җавап бирә һәм уңышлы катнашып килә бүтән спорт төрендә дә. Фестивальдә ГТО буенча пневматик мылтыктан ату, пресс, гәүдәне күтәрү, йөзү, ераклыкка сикерү һәм башка күп төрле ярышлар була. Ләйсән үзе көндәшләр дә югары әзерлекле, көчле иде. Ярышлар аның уздырылу урыны безгә бик ошады ди. Крым бик ошады, анда шундый җылы иде. Без самолеттан төштек, анда сразу менә мотор погода иде. Табигать, шундый мотор таулар, диңгезләрне беренче тапкыр күрдек. Татарстанның җыелма командасы быел 16-нчы урынны яулады. Шулай булуга да карамастан, составында райондашыбыз булу безнең өчен икеләтә горурлык. Безнең менә 2014 елның Россия президенты карары нигезендә илебездә ГТО нормаларын тапшыру яңадан гамәлгә кертелде. Һәм инде иң беренче бу өлкәдә безнең мәктәпләр эшли башладылар һәм шушы елның 1 сентябреннан безнең районыбызның барлык мәктәпләрендә дә сәламәтлекләре ягыннан чикләүләр булмаган укучылар ГТО нормаларын тапшырдылар. Һәм бу шулай хәзерге көнгә кадәр дәвам итә. Укучылар ел дәвамында сентябрьдән алып май аена кадәр нормативларны тапшыралар һәм инде ахырда ниндидер нәтиҗәләр ясалып, аларга алтын, көмеш яисә бакыр медальләр кайта. Район күләмендә инде башта мәктәпләрдәге ГТО нормаларын тапшырсалар, аннары инде без иң яхшы укучыларны җыябыз район күләмендәге ярышларга, фестивальләргә төрледән төрле һәм инде шушында без үткәрәбез сайлау туры. Сайлау турыннан узган иң яхшы укучыларны без җибәрәбез республика күләменә. Республикада безнең җәйге һәм кышкы ГТО фестивальләре үткәрелә. Шушы республика күләмендә үткән ярышлардан алар тагын бер кат сайлау узалар, нормативларны тапшырып. Һәм инде безнең Ләйсән шушы командага эләкте. Республикада да иң уңышлы чыгыш ясаучыларның берсе булды һәм Татарстан Республикасының җыелма командасы составында ул быел Россия күләмендәге фестивальгә барып кайтты. Узган елда безнең укучыларыбыз бу фестивальләрдә уңышлы катнашканнар, мәсәлән, Сабаш мәктәбеннән Билалов Ирек безнең узган елны Татарстан җыелма командасы составында булды. Димәк, безнең район укучыларыбыз белән горурлана алабыз. Алар безнең физик яктан нык хәзерлекле. Һәм инде Ләйсәнгә килгәндә, ул безнең барлык ярышларда да актив катнаша. Һәм инде җиңүләр яулап тора һәр даим. Ул бигрәк тә җиңел атлетика, чаңгы, йөзү төрләрен үз итә. Әлбәттә, бу уңышларга ирешү артында бик күп тырышлык, көч тора. Ул бик күп тренировкалар сорый. Ләйсән инде безнең ел дәвамында тренироваться итә. Һәм инде без Ләйсәнгә киләчәктә бар дип уңышлар теләп калабыз. Һәм инде аның тормышында нинди генә сынаулар очраса да, аларны җиңел генә җиңеп чыга алсын иде. Һәм инде тагын да югарырак үрләр яуларга насыйп булсын. Ләйсән быел 8-нче сыйныфта белем ала. Теләге 9-ны тамамлагач, Олимпия резерв мәктәбендә дәвам итү. Моның өчен аның мөмкинлекләре җитәрлек. Мактау грамоталары, медальләре шактый. Белемдә дә сынатмый. Якын киләчәктә илебезнең иң яхшы спортчылары арасында аның фамилиясен дә ишетергә язсын. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыру урын алачак. Безнең каналда калыгыз.